«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Юг. Көньяк. Юг Башкирии. Башкортостандың көньягы. Юг Башкирии. Башкортостандың көньягы. 5 глав администрации Юга Башкирии сняли видеоклип со словами «Радий мечты». Башкортостандың көньягындагы 5 хакимият башлыгы «Радийса хыялдар» дигән сүзләр менән видеоклип төшергәннәр. 5 глав администрации Юга Башкирии сняли видеоклип со словами «Радий мечты». Башкортостандың көньягындагы 5 хакимият башлыгы «Радийса хыялдар» дигән сүзләр менән видеоклип төшергәннәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».